Алгарышка илтүче инновация, модернизация, нанотехнологияләр белән эш итә алырдай, көндәшлеккә, гыйлемгә сәләтле яшьләр тәрбияләр өчен безнең илебезгә бердәм дәүләт имтиханы гына кирәк булган икән. Әмма 3 хәрефкә корылган бу сүзнең кыскартылмасын ишетүгә балаларның гына түгел, хәтта ата-аналарның, мәктәп директорларының һәм дә мәгариф идарәсе белгечләренең дә төн йокылары кача. Кертелгәннән бирле телдән төшмәгән, низагларның бер дә тынып тормаганга сәбәпче булган БДИ нәтиҗәләре югары булсын өчен тырышмадык кына түгел. Ярыйсы гына көч-хәл куйдык, күз колак булыйк, арттан калмыйк, калышмыйк дия татар мәктәпләренең телен кистек, туган телдә укытудан ваз кичтек. Әмма мәгариф нечкәлекләренең җилегенә төшсәң, бу эшләрнең дөрестлеген аклаучы, күкрәк кагып мактанырлык күрсәткечләргә ирештек микән? Икеләнү корты кыймылдап тора шул. Искегә тисәң исең китәр диләр. 90-нчы еллар башында җитез хыяллары чигенә барып җиткән халык җанында туган теленә карата кайнар, самими, риясыз мәхәббәт өртелгән. Гомергә онытылмаслык хатирәләрдә ныгып, телдән телгә, буыннан буынга бер зур, данлыклы риваять булып күчкән елларда нефтчеләр биләмәсе Лениногорск шәһәренең үзәгендә салынган кайчандыр татар атамасын йөрткән бу гимназия әле дә үзенең тышкы як диварларына уелган ләлә чәчәкләре белән илгәре телен билгеләнешен аклап тора кебек. Әмма замананың киске җилләре монда да килеп җиткән булса кирәк. Гимназиядә укучы 792 баланың 3тән 1 генә татар сыйныфлары дип аталган, милли дип йөртелгән махсус төркемнәрдә укый икән. Әмма бу татар классларында балаларның туган телендә белем алу мөмкинлеге шактый чамалы шул. Укытуны татар телендә алып барабыз. Бу инде бүтән мәктәп татар телендә укый дигән сүз түгел, ә менә 1нче класстан башлап 1нче А, 2нче А, ягъни мәсәлән 9 класс татар мәктәбе. Татар мәктәбе. Аннан соң безнең татар сыйныфлары дигән сездә бар. Татар сыйныфлары бездә бар. Һәр бер параллельдә берәр класс сыйныф бар, Ул сыйныфлар өчен нәрсәләр аласыз? Татар дәреслекләрен аласызмы? Татар дәреслекләре белән тәэмин ителгән, барсы да бар. Ләкин безнең бүтән фәннәрдә татарча укытыла димибез. Математика уже 6-7 класстан рус телендә укытыла. Ә нинди фәннәр укытыла алайса? Татарча укытыла безнең башлангыч класстан ук. Әйләнә-тирәне өйрәнү, музыка, технология, физкультура, татар теле һәм әдәбияты. Без татарча укыткан вакытта, менә бу бердәм дәүләт имтиханнары башлангачтан, бу инде зур сүзләр, сөйләшүләр, әңгәмәләр булды. Шуннан соң гына ата-аналар сорау белән төгәл фәннәр, физика, химия, математика, биологиялар, географиялар, тарихлар. Тарих безнең татарча укытыла иде. Тарих икенче мәсьәлә. Укытыла иде? Иде, әйе. Ә хәзер? 5-6 классларда. Чөнки хәзер безнең кадрлар җитеп бетми татарча белә торган. Шуңа күрә без ансын да русчага күчтек булып чыга. Мәктәп тәрәзәләрен кагып кына калмыйча аның ишекләреннән ургылып кергән 2018 елгы үзгәрешләрдән соң Татарстанда татар телендә укытуны оештыру үзенең бер рәвешен, калыбын ала килде. Моның өчен бүген федераль кануннар мәктәпләргә ата-аналарның ризалыгын алырга таләп итә. Һәм бу таләпләр мәктәпләргә әллә нинди чит, ят, базар мөнәсәбәтләре төсмерен, алыш-сатыш чалымын өстәде кебек. Уку-укыту дәверенең һәр яңа баскычында 1нче, 5нче һәм 9нчы классларга күчкәндә татар мәктәбендә укырга теләк белдергән һәр ата-ана үз баласына укыту телен сайлый. Моның өчен махсус әзерләнгән гариза тутырыла. Лениногорск гимназиясендә татар классларында укучы 296 баланың ата-анасы үзенең ризалыгын шундый гаризада инде тамгалаган дигән сүз. Әмма ни хикмәттер, ата-аналарның имзасы, туган телләрендә укытырга мөмкинлекләре булган татар мәктәпләре бу эшкә җиңсызганып алынмый. Әмма ата-аналар гариза язганда, алар язалар инде татар телендә укытырга риза дип язалар инде. Әмма татар сыйныфларына кергәндә. Әйе, татар телендә укытырга риза дип. Ә ни өчен бүген барыбер теге фән түгел фәннәрне кертмисез? Бу нәрсә белән бәйле? Бу
имтиханнар бирү белән бәйле. Бу ата-аналарның ризалыгы белән дә бәйле. Әйе, ата-аналарның ризалыгы белән. Алар шәхсән әйтеп киләләр. Ризалыкта бит алай дип язылмаган ул. Алар бит Безнең инде протоколлар була. Ата-аналар җыелышында. Ата-аналар җыелышында моны хәл итәсез, хәл итәбез. Нинди телдә, ничек укытырга, нинди дәреслекләр белән ничек укытырга. Байга яраган, бай булган диләр түгелме? Татар мәктәпләре шулай, авырлыклардан баш аяк дип шома гына ышкынып баралар. Төбе тишле барган көймәне ялгарлык җайы да юктыр инде. Законнар тутлыгында иш янына куш өстәлеп, елдан-ел тернәкләнеп бер җипкә тезелеп барган үзгәрешләр мәктәпләргә алдын-артын кат-кат уйлап, уйларын 1000 кат уйдырып яшәргә мәҗбүр итә. Әмма шикләнер, шикмәнен бүркәнер диләр. Гәрчә мәктәп кулына ата-аналар ризалыгы төшә икән, ул бу эшне кичекмәстән көйләп җибәрергә хаклы. Моның өчен тагын ниндидер өстәмә килешүләр, протоколлар төзү каралган микән? Эзләгәне табар. Әмма мәктәпнең уку планнары, уку программалары, укыту телләре, дәреслекләре аның уставында инде теркәлә. Мәгариф турындагы федераль закон нигезендә мәктәп федераль исемлеккә кертелгән дәреслекләрне, уку әсбапларын, уку методларын да үзе сайларга хокуклы. Моның өчен белер-белмәс белгечләрдән сорап торасы, ялварасы, үтенәсе, килештерәсе дә юк кебек. Гимназияга алган вакытта без беренче мәктәп базасында башладык һәм инде анда беренче класска без кемнәр татарча бик яхшы беләләр, аларны сайлап алдык. Һәм инде ул балалар бу уку йортыннан чыгып киткәндә минем 7 алтын медалист бар иде һәм берсе анысы кайткан иде Камчаткадан 7нче класстан килде, ул көмеш медальгә тәмамлады. Балалар бик тырышып укыйлар иде, татарча бик яхшы беләләр иде. Татарчадан башка әле безнең гарәп телләре, инглиз телләре параллель барадыр иде. Гомумән әйткәндә, менә гимназиягә теләп бирәләрме, әллә менә балалар саны кими барамы? Менә узакы елларда әзрәк кимеде. Теләп бирәләр иде, инде теләгән ата-аналар үзләре теләп китерәләр. Чөнки безнең монда мөхит өйдәге кебек. Баулы шәһәрендәге бу гимназия халык арасында дан шөһрәт казанган шактый билгеле уку йорты. Аның 30 еллык тарихында халыкның сүзен югарыга күтәргән һәм дә әле дә сүнәргә ирек бирмәгән укытучылары бар. Гимназия үзенең юлыннан тайпылмыйча, татар милли мәгарифе дигән дилбегәне көче хәле җиткәненчә тарта бара. Һәм бу һич тә җиңел эш түгел шул. Баулы шәһәренең 7 мәктәбендә 3000-гә якын укучы укый. Шуның яртысы диярлек татар балалары. Шул 1000 татар укучысының нибары 120-се генә үз туган телендә гимназиядә белем ала. Һәм иң аянышы, Баулы халкының үз балаларын туган телендә укыту ихтыяҗы елдан-ел кими. Быел 1нче класска нибары 5 бала килгән. Чарасызлыктан чигенә җиткән авыл турында сүз бармый. Нефтчеләр яшәгән шәһәр җирлеге турында сүз бара. Хәтта мәктәпнең укыту сыйфатын, дәрәҗәсен, белем бирү тәҗрибәсен, бердәм дәүләт имтихан нәтиҗәләрен дә исәпкә алучы юк. Татар телендә укытса да, гуманитар фәннәр, тарих һәм җәмгыять белеме буенча уртача 80 балл җыйган мәктәп һичшиксез зур игътибарга лаеклыдыр. Бүгенге балаларның менә татар теле буенча белемнәре ни дәрәҗәдә? Алар менә үзләренең фикерләрен бәйнә сөйли алалармы, юкмы? Чөнки бит тарих ул бик катлаулы бит инде, әйме? Бик катлаулы. Алар миңа караганда әйбәтрәк беләләр әле. Тарихны. Татар телендә менә матуррак сөйлиләр. Чөнки мин үзем укыганда бездә татар теле юк иде. Институтта да татар теле юк иде. Анда русча гына русификация вакытына туры килдек без. Шуңа күрә миңа кыен. Алар сезне өйрәтә. Алар мине өйрәтәләр, әйе. Мин аларны өйрәтәм, алар мине өйрәтәләр. Шулай. Әйтегез, менә бу йыгылар булмаса, менә бу имтиханнар, рус телендә генә имтиханнар булмаса, ул вакытта татар телендә имтиханнарны бирү мөмкинлеге булса, ул вакытта мәктәпләргә менә җайлырак эшләү булыр иде. Ничегрәк уйлыйсыз? Теге телдән телгә күчмичә генә, бер телдә генә бөтенесен дә аңлатып, бер дәреслекләрдән генә укып, телдән телгә күчмәсәк, ул җайлырак булыр иде дип уйлыйм мин. Аннан патриотик тәрбияләү ягыннан да уңайлырак булыр иде дип уйлыйм. Ну, барыбер дә бит бөтен ил күләмендә алар бит
Безнең Казанда гына укымыйлар, алар Мәскәүгә дә укырга баралар, бүтән шәһәрләргә дә укырга баралар. Шуңа күрә татар телендә генә булмый, урысча кирәк. Алай дисәң, күп бала татар телене әйбәт белгән бала, алар бер дә нитмиләр, кыенсынмыйлар, алар рус теленә дә әйбәт күчәләр, татар телен дә әйбәт беләләр. Алар билингвист балалар, шул хәтле аларга уңайлы. Ата-аналар белән мөнәсәбәт нинди мәктәпнең? Бик яхшы безнең ата-аналар белән шул чаклы яхшы мөнәсәбәт, алар безгә һәрвакыт ярдәм итеп торалар. Безнең бик күп чаралар ата-аналар ярдәм белән уздырыла, аларның катнашында уздырыла, һәм без бер гаилә булып яшибез ата-аналар белән. Алайса теге татарча укыйсым килми дигәннәре юк инде. Алай әйтүче юк безнең. Киресенчә, безнең ата-аналар үзләре теләп безнең гимназиябызга бирәләр. Менә шушы татар телендә балалар иркен аралашсыннар, үз туган телебезне белсеннәр өчен. Иң төп мәсьәлә инде ул теге бала саны аз булуы. Менә шул гына безнең төп борчыган төп мәсьәлә бүгенге көндә шушы балалар саны аз булу. Киләчәктә инде өметләнеп калабыз. Безнең гимназиябызда балалар саны күбәер һәм безнең тагын да гөрләп, матур итеп гимназиябыз яшәр дип уйлыйбыз. Бу замана ата-аналарның таләбе бер: я телне үзгәртеп укытасыз, я балалардан коры каласыз. Бүген бердәм дәүләт имтиханнары мәгариф реформасының нигез ташы. Ул балага ике куянны бер юлы тотарга ярдәм итә кебек. Белемнәргә бәя бирә, югары уку йортына юл ача. 2007 елдан нибары рус телендә генә бирү хокукына ия булган бу контроль чарасы мәктәп белән җәмгыять арасын бозды кебек. Татарча укып, русча имтиханнарны ничек бирсеннәр, курыкканга куш, койрыгы белән 5 күренә шул. Кеше туганда бернинди телне дә белми. Ул аны өйрәнә. Һәм туган тел итеп кеше белгән тел саналмый. Туган тел итеп санала дөньяда халкың теле. Әгәр син халкыңның телен белсәң, туган телеңне беләсең дигән сүз. Мәгариф бит ул тел түгел. Тел ул балта, ләкин балта белән әйбер ясау өчен аның стасы кирәк. Ә вот математика, физика, химия, биология, география алар сталар әзерли. Әгәр ул фәннәр татарча укытылмаса, телчеләрнең кирәклеге калмый тормышта. Марат Вазифович, менә сез әйттегез бит әле шундый бер фикерне, белемне бирмиләр. Белемне алып кына була. Белемне биреп булмый, аны алып кына була. Аны алу өчен кешенең табигый сәләте кирәк. Табигый сәләт булмаганда, мәсәлән, рус телен сез көненә 12 сәгать укысагыз да барыбер хата белән яза торган буласыз. Әгәр инде табигый сәләтегез булса, сезгә 3-4 сәгатьтә җитә. Бу нәкъ менә ата-аналарга җавап бит инде, әйме? Ата-аналар белән әлбәттә икенче проблема, ата-аналар белән агарту эшләрен алып барырга кирәк. Без ул өлкәдә эшләмибез бөтенләй. Чөнки белем ул уку теленнән уку теленең белемнең сыйфатына тәэсире юк. Һәм татар теле дә төшеп калган түгел. Ул бик бай тел. Менә бу агарту эшен кем алып барырга тиешле? Бу агарту эшен бөтен кеше алып барырга тиеш. Дәүләт органнары да, телевидениедә, журналистлар да һәм башка кешеләр дә. Безнең әле күренекле кешеләребезгә пропаганда бирү дә юк. Безнең бик күп физикларыбыз бар, математикларыбыз бар. Инде физикларыбыз вообще бөтен дөнья физикасын алып, ләкин ул халыкларны без кешеләргә күрсәтмибез. Мәсәлән, Сүнәев, ул бик татар җанлы кеше. Конгресста елап-елап сөйли. Аның бер тәкъдимен дә исәп калган кеше юк. Ул кешеләр бит телевидениедән төшмәскә тиеш. Без аларны пропагандаларга тиеш. Безнең бик галимнәребез күп. Язмыш үзенең рәхимен салган яклар. Кайбер тарихчылар Саба районында урнашкан Сатыш авылына 1170 елларда 852 ел элек үк нигез салынган дип исәпли. Авыл 2 мәчетле, 7 кибетле һәм иң мөһиме мәдрәсәле була. Әлеге елны куйган вакытта безнең инде авылда чыккан сыбызгы табылдык. Шул табылдыкка нигезләнеп инде аны тикшертеп, шул табылдыкка нигезләнеп авылга шушы елны бердиләр 1170 елда нигез салынган дип. Әмма иң мөһиме монда инде бик борынгы мәгариф системасы булган, әйме? Иң мөһиме мәгариф системасы, бердә менә мәдрәсә ачылган.
Һәм бүгенге көндә дә авылның бер күрке, бу бит инде мәдрәсәнең нигезе сакланып калган. Мәдрәсәнең нигезе сакланып калган, ул бүгенге көндә дәген үз нигезендә, төп нигезендә сакланып калды. Һәм ул инде 2014 елда реставрация ясала башланып, 2018 елда ул тәмамланып, әлеге бинада безнең мәдрәсә музей буларак эшли башлады. Ул заманында төбәкнең иң ире кадими мәдрәсәләренең берсе була. Биредә 300 шәкерт укыганы билгеле. Шагыйрь Миргазис Ухмаси, язучы һәм әдәбият белгече Мөхәммәд Гали, Мөхәммәд Мәһдиевнең әтисе Сөнгатулла хәзрәт Мәһдиев әлеге мәдрәсәдә 10 ел укыганы билгеле. Сатыш мәдрәсәсенең тарихы да бик катлаулы. 19 гасырда аның телен үзгәртергә дигәндә, авыл имамнары туган телне саклап, яклап чыга. Гөлгенә ханым, әмма бу мәдрәсәнең язмышы да бик катлаулы булган. Шулаймы? Мәдрәсәнең язмышы катлаулы булган, дөрестән дәген, бу инде башта мәдрәсә буларак эшләгән, инде биредә дуга кылганнар, намаз укылганнар. Һәм инде 19 гасырның 70 елларында бирегә рус класслары ачырга телиләр, рус телен кертергә уйлыйлар. Ләкин инде авыл халкы, шулай ук бигрәк тә имамнар инде бирегә рус классларын ачырга рөхсәт итмиләр, чөнки биредә намаз укылган, дуга кылынган дип фаразлыйлар инде. Әлеге эш Россия Эчке эшләр министрлыгына барып җитә, инде аннан инде рөхсәт итмиләр. Әгәр дә авыл халкы риза түгел икән, мәдрәсәдә рус класслары ачырга рөхсәт итмиләр. Шулай да инде соңрак имамнар безнең русча документлар тутырга кирәк була бит инде. Документлар тутырга кирәк була башлагач, соңрак кертәләр. Һәм яңа төр мануфактураларда әлеге җирләрдә безнең барлыкка килгән дип әйттек. Үткәннәрне хәтергә алып, киләчәкне билгеләргә дә онытмаганнар алар. Сатыш авылның татар мәктәбе мәдрәсәнең дәвамчысы. Бүген биредә 134 бала укый, һәм аларның уңышлары сокланырлык. Бердәм дәүләт имтиханында төп мәҗбүри фәннәрдән хәтта 100 балл җыючы укучылары булган. Һәм бу туган телендә алган белемнәрнең өстенлеген исбатлаучы казанышлар түгелме? Һичшиксез шулай. Безнең елдан-ел уңышларыбыз алга таба бара. 99 балга кадәр җиткән укучыларыбыз да булды. Ел сайын 80 балдан югарыракка да тапшыралар, югалып калмыйлар. Дәүләт имтиханы бирә алмаслар дип куркалар инде, әйме? Шуңа күрә күп кенә мәктәпләр бит инде телендә үзгәртте. Сез моның белән килешәсезме, юкмы? Мәктәпнең телендә үзгәртмичә генә бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы итеп бирергә буламы, юкмы? Була, без инде ата-аналар белән килешеп эшлибез, мондай хәлләрнең бездә инде алай дип әйткәннәре юк. Шуннан да ата-аналар да аңлый. Бердәм дәүләт имтиханында бернинди дә тоткарлык булганы юк. Татарча укыйлар, параллель рәвештә рус теленнән дә терминнарны карап баралар. Кирәк булса, әйме? Әйе, ике телдә дә яхшылап эшлиләр алар математиканы. Үз туган телеңдә алган белемнәр алар нинди? Без бит инде татарлар. Туган телебез безгә бик якын. Без аны татарча фикерлибез, татарча уйлыйбыз. Инде сразу бала түбән класстан рус теленә күчәбез икән, ул башта бит перевод итәргә тиеш була. Шулай бит, аннан соң нәрсәләргә тиеш. Әкренләп күнегә баргач, ул инде үзеннән үзе киреп китә. Үз телендә хөрмәт тә бар, теләк тә бар, өйрәнү мөмкинлеге дә бар. Бәлки шулардандыр уңышларыбыз. А татарский язык он как-то мешает для того, чтобы успешно сдать ЕГЭ? Я бы не сказала, что он мешает, потому что ЕГЭ дети сдают очень хорошо. В 2020 году я выпускала 11 класс, и ученик мой по русскому языку набрал 100 баллов. Так что, в принципе, для тех, кто хочет и может, для них нет никаких преград ни в языке, ни в чем. И ученица одна в этом же году сдавала русскую литературу, она набрала 97 баллов. Так что... Ну, это же просто очень, хороший результат. Не просто хороший, это великолепные результаты. И это даже выше, чем средний по республике, так ведь? Да. И это несмотря на то, что эти дети учатся в национальной школе, да, в татарской национальной школе. Да, то есть нет никаких преград в том, что они, может быть, не всегда говорят на русском языке, но когда это надо, на уроках русского для получения знаний, это никак не мешает. Нет.
Тормышның нинди генә чуалчык, чуар мәшәкатьләре булмасын, сүзләрнең иң җанлысы, иң зурысы туган тел ашагына иңә дип, үз туган теленә тугры булып калган авыл халкы мәгарифнең асылын, эчтәлеген, телен дә бабалары кебек күз карасыдай саклый. Бу бит гаҗәеп күренеш. Татар мәктәбендә укып 100 балл җыйган укучыларыгыз булу, бу бит инде ис китәрлек әйбер, шулай бит? Әйе, безнең мәктәп, без алар белән бик горурланабыз. Бу инде безнең мәктәп укытучылары, укучылар, әти-әниләрнең бердәм эшләве нәтиҗәсе дип саныйбыз. 2016 елда безнең мәктәбебез республика күләмендә иң яхшы авыл мәктәбе исемлегенә керде. Бу да безнең өчен бик шатлыклы вакыйга булды. Димәк, татар теле ул БДИны биргәндә бер нәрсәгә дә кымау шауламый дигән сүз. Безнең уйлавыбызча, татар теленең дәрәҗәсе көннән-көн югарырак күтәрелсен иде. Һәм инде татар телендә белем алган укучылар да бер кайчан да югалып калмыйлар, тормышта да, мәктәптә дә, башка өлкәләрдә дә үз урыннарын табалар. Нәрсәдән куркалар соң ата-аналар алайса? Бу сорауга мин төгәл генә җавап бирә алмыйм, чөнки безнең мәктәптә әти-әниләр бик теләп балаларын татарча өйрәнергә, татар теле дәресләренә йөртәләр. Бер генә әти-әнинең дә рус телен сайлык әле, татар телен туган тел дәрәҗәсендә түгел, дәүләт теле дәрәҗәсендә укытыйк әле дип әйткәне юк. Менә карагыз әле, менә бөтен Татарстанда да бер үк татар халкы яши бит инде. Әмма ни өчен аның бер ягында, мәсәлән, бер төбәгендә татарлар үз теленнән ваз кишәләр, бер төбәгендә киресенчә, менә үз туган телемне саклыйм, үз туган телемдә укытасым килә дип, шулай итеп үз туган телен күтәреп чыгалар. Бер нинди каршылыкларга карамыйча, бер нинди дә үзгәрешләргә карамыйча үз юлларыннан тайпылмыйлар. Бу нәрсә белән бәйле? Бу ниндидер аңлату эше белән бәйлеме соң? Әллә мөхит эше белән бәйлеме соң? Әллә гомумән халыкның ниндидер эчке дөньясы белән, психологиясе белән бәйлеме соң? Әллә халыкның менталитеты белән бәйлеме соң бу? Татар халкы элек-электән үзенең динен, үзенең теле өчен көрәшкән халык бит инде ул. Менә шушы көрәшне без һаман да дәвам итәргә тиеш. Һәм татарлар бер кайчан да югалып калмыйлар. Димәк, моңа ниндидер этәргеч булырга тиеш. Менә сездә ул бар. Мәктәп ул этәргечме? Мәктәптәге булган барлык чаралар, әти-әниләр җыелышында без бөтен укучыларыбызның уңышлары белән таныштырабыз. Алар турында мәгълүмат бирәбез. Аннан соң сыйныфтан тыш чараларга әти-әниләрне чакырабыз. Алар барысы да безнең татар телендә, үзебезнең туган телебездә үтә. Бәлки шушы этәргеч бирәдер әти-әниләргә. Мәктәп куркып калырга тиешме? Мәктәп гомумән әйткәндә үзгәрешләргә куркып калырга тиешме? Мәктәп укытучы үзгәрешләрдән бер кайчан да курыкмый. Ул һәр даим җәмгыятьнең иң алгы сафында барды, моңарча. Һәм моннан соң да шушы алгы сафларында булыр дип уйлыйбыз. Бүген татар баласы ул үз туган телендә укырга тиешме? Бүген татар баласы ул үз туган телендә укырга тиеш. Һәм шулай ук рус телендә, инглиз телендә бик яхшы белергә тиеш дип саныйм, чөнки җәмгыять шуны таләп итә. Туган телендә уку нәрсә бирә? Туган телдә уку балага үзенең татар булуы белән горурлык хисе тәрбияли. Һәм тормышта үз урынын табарга ярдәм итә. Россия мәктәп дөньясын өркеткән, аның үзәгенә үткән бердәм дәүләт имтиханнары хөкем сөргән җәмгыятьтә иҗади, тәрбияле, милли аңлы шәхес үстереп була микән? Моның турында дөнья галимнәре инде озак уйланды. Күп кенә илләр белем бирү сыйфатының кими баруын күреп, инде күптәннән андый тикшерү алымыннан баш тартты. Без генә һаман да ниндидер өметтә, омтылышта. Хәтта элеккечә бер гаилә булып яшәгән, халыкның гореф-гадәтләрен саклап, теленә тугрылыгын тарихта исбатлап барган татар мәктәпләренең җан тәслим кылып баруына да исебез китми кебек. Күрмәвең көмеш, ишетмәвең алтын диләр. Бер кузгатып җибәргәч, таудан ташты яхшы тәгәри. Өстән аска таба тәгәрәп барган татар халык мәгарифен тотып калырдай көч кенә була күрсен.